Матур байрам әсәйдәр көне менән тагыла бер тапкыр ысын күңелдән котлайбыз. Һезгә мең рәхмәт әйтәйек. Олы бәхет, һулымас матурлык, ныклы һаулык һәм именлек теләйбез. Һезнең барыгызга ла эшебезнең концертыбызга килгәнегез өчен зур рәхмәт. Исәнлектә, һаулыкта ысрашып торайык. Шулай ук һезнең исемдән, үземнең исемдән дә бүгенге концертта катнашучы артистларыбызга зур рәхмәт белдерәйек. Рәхмәт. Безнең катын-кызларыбызды, апайларыбызды, һылуларыбызды ла эше бүгенге матур байрам менән котлайбыз. Һезгә исәнлек, һаулык, эшегездә уңышлар, балаларыбызның изгелеген күреп, озын-озак куанып, шатланып яшәргә булһын. Также от души поздравляю всех моих коллег, которые приехали к нам в гости с села Назарово. Также поздравляем с таким прекрасным праздником, с Днем Матери. Желаем вам всего самого наилучшего, счастья, здоровья, удачи, и чтоб никогда не знали, что такое горе. Зур рәхмәт. Шуның менән барыгыз менән дә һаулашабыз. Киләһе сорашканга тиклем.